Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенең район үзәге мәктәпләре арасында кабатланмас йөзе бар. Мәктәпнең милли тәрбия бирүгә ишарәләгән җиһазландыруы моңа дәлил. Яңа уку елында да белем бирү учагы укучыларын төзекләндерелгән, тагын да матуррак үзгәргән хәлдә каршы алачак. Мәктәп бинасында да, тышкы өлешендә дә ремонт төзәтү эшләре гөрли. Елны безнең мәктәбебездә точка роста федераль программасы буенча ремонт эшләре алып барылган иде. Быел инде безнең үзебезнең җирле бюджеттан 4 миллионга якын акча бүлеп бирелде һәм инде безнең мәктәбебез елдан-ел яңара дип әйтәсем килә. Быел безнең эшләнә ички якта ремонтларыбыз инде ул штукатур маляр эшләре бара, спортзалларыбыз яңара, аларны буйыйбыз. Һәм инде столовыйда берникадәр үзгәрешләребез бар. Ишекләр алыштырабыз, барлык ишекләрне бер төрле матур иттереп, һәм инде яңартып куябыз. Мәктәпкә керүгә үк башкарылган эш күләме шаккаттыра. Диварларны штукатурлау буяу инде төгәлләнеп килә. Ремонт эшләрен ТК Техноресурс төзүчеләр оешмасы башкара. Тышкы яктан ишек төпләренә керамик плитканы Ярчаллыдан килгән крепость җәмгыяте эшчеләре җәя. Мы приехали из набережных Челнов, ООО «Компания Крепость». Осуществляем вот такие работы, ложим плитку, делаем потолочки Армстронг, в туалетах ремонт производим. Ну и в дальнейшем там косметику будем наводить. Белем йортына илтүче сукмак олы тормыш юлын башлау билгесе. Шуны исәпләп, тротуарлар да тәртипкә китерелә. Ремонт эшләре озакламый төгәлләнер дип көтелә. Безнең инде берникадәр классларыбызда линолеумнар алыштырылды, һәм инде светодиодный лампалар алыштырылды. Укытучыларыбызга уңайлы булсын өчен инде аерым бәдрәфләр ясыйбыз. Столовый кызларыбызга җайлы булсын, уңайлы булсын өчен инде шулай ук бәдрәфләр ясалды. Төгәлләүне инде без июнь узакларына дип торабыз. Алла бирсә, Сабан туя кунаклар каршыларга безнең мәктәбебез әзер булыр дип өметләнәбез. Һәр дәүләтнең байлыгы һәм киләчәккә өмете балаларда. Илебез киләчәгенә ныклы фундамент салу, һәр балага дөрес белем һәм тәрбия бирү өчен яхшы шартлар тудырылуы куанычлы күренеш. Светлана Фазилова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.